Alhamdulillahi Rabbil alamin ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammed ve ala alihi ve sahabihi ecmaîn. Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde bize haber verir. Bu ümmetinin tezelu yakından, yakın yani Allah subhanahu ve teala işandan hem inanından da. Hem bu dünyadan ayrılığından başlandı. Hem onun tübençilikte düşüğü de komsuzluktan hem kileşekte bulgan zor ümitlerden başlanacak. Şu'bel İman kitabında bu hadis getirildi. Elbette bir yaktan karasak, kişi bayıgan sayın dinge kubrak fayda getirge tiyiş. Onlardan kubrak indi fayda kelgenden son dinde usup getirge tiyiş buğay. Sadakasda kubrak yetimlerge, miskinlerge bular. Kubrak binalar da dinimizge hizmet itetirgen binalar da kubrak tüzülür dep şekilde. Lakin tecrübeye karasa Allah etmiyor. İslam ümmeti ko'tariludi de neseden başlandı? Baylıktan vaz keşüden. Şunlardan başlandı. Çünkü biz bilamiz Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de bulgan en boy hatıniga Hadişe'ye radıyallahu anh uylendi. Onları malın dinimizge, İslam dinine masraf ete başladı. Hamidi Mekke'den Mekke'ye koşkanda bir narsa o'zi bilan olmadı. Qara sahabelerine Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den Abu Bakr bo'lsin, Ömer bo'lsin, şulay masraf ettiler dinimizde. Yoluna din ko'tarilsin, Allah subhanahu ve teala ko'tarilsin deb shunday niyatlar bilan ham kelajakda Alloh taolo ularga bitinsini qaytardi. Ham dunyo podshasi etib qo'ydi ularni. Bir olim aytadi, Amr ibn Halisdan rivoyat qilinadi, Allohning ishchisi Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem o'lgach o'zidan o'tirib yurgan oq qashirundan Kralından ham kelgan tabışın sadaka etib yo'lchilarga taratırga emir etgan jerinden başka bir narsa da qolmadi. Bir dinar da, bir dirham da, kul da, kanizak da qoldirmadi. Bir narsa qoldirmadi. Esingizda bir vaqtda Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir so'g'ishdan so'ng bir ko'p diyalar qoldi. Ham bir imonsiz ali vaqtda bir kishi o'zanda qarardi, yaxshi diyalar deydi. Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aytadi, "O'shimi? O'sha oldi." Shu kishi o'z qavmiga qayta ham aytadi, "Anda bir kishi bor o'ldi, boyliqni fakir bo'lam deb qo'rqmaycha taratadi." Hamda shu kishi o'lgan vaqtda islom dinini qabul etdi albatta. Shulay bir narsasiz bu dunyodan ketdi. Batinisini Alloh yo'lga jibardi. Halal yo'lga jibardi. Allah subhanahu wa ta'ala Kur'an-ı Kerim'de bize haber veriyor. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Tilka darul ahiretu nec'aluha lillezine la yuriduna uluven fil ardı ve la fesadan vel aqibatu lil muttaqin. Bu ahiret yurtun biz ulug'liqni tilamagan, ham yer üstünde bozukluq qilmagan haq mu'minlar faydasına qilirmiz. Cennet Allah Teala riza bulmagan işlerden saklanışlarga, yani takva mu'minlargadir. 28. sura 83. ayet. Şubayk Allah subhanahu wa ta'ala Kur'an-ı Kerim'de bize haber verir. Kullu nefsin zâikatul maut. Her bir nefis ölüm tamin tatlı yaşar. Ve neblukum bi şerri vel hayri fitne ve ileyne turcaun. Biz sizni yamanlık hem yaxşılık bilen fitne getirip sınıyız. Sonra hükümge bizge siz qaytarsız. 21. sura 35. ayet. Dünyada bütün narsa siz onu bilasiz albatta. Lakin bu narsa bizning yuraklarimizni sinirga tiyish. Narsa yana bo'lmasin, u Alloh subhanahu va taolaniki. Bizga vaqtni sha'ni bergan. Bu bir yoqdan. Ham ikkinchi yoqdan rizq deganda rizq narsaga keng qarorga kerak. Rizq deganda u oqshona tugul. U mashinangni tugul. U uyingni tugul. Rizq deganda u sen bo'sh vaqtingda rizqqa kiradi. Oyoqlaring, qo'llaring da rizqqa kiradi. Bolalaring da rizqqa kiradi. Xotining da rizqqa kiradi. Mana narsa bilan kishi yashayib bu dunyoda u rizq deb sanaladi din yuzidan. Shunga ko'ra o'zingni faqir deb sanama. Agar kishida bir zo'r biznes olib vaqti yo'q. Ana shoshib qarasan, senda vaqti ko'prakmi, Allohdami? Kim boyroq ekan? Kimdadir millionlar akşa, kimdadir uylar ko'p, kimdadir bolalari yo'q.
Синдә балалар бар, миллионлар юк, ләкин булар шаштырып караса, кем байрак микән? Чөнки ризык бит ул ким нәрсә, шулай итеп карарга кирәк. Хадис кудуси Аллаһ субханаһу ва тааля безгә хәбәр бирә. Эй адам баласы, бил, кешенең калыбы мал дөнья артыннан куу белән мәшгуль булса, аның факыйрлык куркынышы, хавыфы белән бәйләп куярмын. Үлемне исеннән чыгарырмын һәм мал дөнья белән мавыгучы итеп, ахиратны искә алмаучы гафил итәрмен. Гафил итәрмен. Пәйгамбер Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям, әлбәттә, мин әйтмим. Бүгеннән үк өйгә кайтып, Пәйгамбер Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям шикелле камыш өстендә йокларыз. Юк, алай әйтмим. Ләкин мисал өчен карый. Пәйгамбер Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям камыш намазлык өстендә иде. Янында хырма яфракларынан тукыма палас бар иде. Умар ибн Хаттаб шунда елап җибәрде. Пәйгамбер Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям: "Я Умар, нишләп җыйлыйсың?" Шул вакытта Умар ибн Хаттаб ширри алмада әйтте: "Син ди Фарси патшасы Кәсран һәм Рум императорын зикр иттең. Аларның дөньяда нинди хәлдә булуын әйттең. Һәм синең янында хөрмә паласыннан башка нәрсә юк. Ягъни алар алтын, көмеш тәхетләрдә, йомшак ятакларда, ә син камыш паласта." Шул вакытта Пәйгамбер Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Алар өчен бу дөнья, ә безнең өчен ахират." Безнең өчен ахират. Хәзер нәрсә инде без? Акча кирәкме? Әйдә, бөтенесен тарат итмик, бер нәрсә безгә кирәкми. Хатынга әйтәм, бүгенге көннән все, бер нәрсә безгә кирәкми. Бөтен сатабыз, былайна фатирда утырабыз. Юк шул җәмәгать. Безнең динебез өйрәтә алып барырга ике дөньяда. Бу дөнья һәм теге дөнья. Пәйгамбер Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям сахабалар әлбәттә безнең өчен мисал. Ләкин син шундый ук секундтан, бер секундтан, бер көндән алар хәтлек дәрәҗәгә үзгәрә алмыйсың. Шуңа әгәр дә син зөһдлеккә китәсең килә икән, әлбәттә әкренләп үзеннән башла. Өйгә кайттың да, все, хатын бүгеннән без синнән теге сухарикны ашыйбыз дип әйтә алмыйсың. Без бит беләбез, Пәйгамбер Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям вакытында бер кеше намазга басып бик зур сүрә укыды, Бакара сурасын бугай. Шул вакытта Пәйгамбер Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям ачуланды. Син кешеләр намазлардан ярат кыласың. Син Бакараны укысаң да, бөтен Куранны укысаң да, укы, ләкин аерым үзеңдә булганда, бу бит синең дәрәҗәң, син иманың, тақвалыгың. Ләкин башкалар мөмкин әзер түгелдер алар. Син көн аша ураза тота аласың, ләкин башкаларга әмәл итә алмыйсың, бу бит сөннәт дәрәҗәсендә. Чакыран аласың, телисең, әйдә, юк, теләмисең, ярый. Юк, бүгеннән башлыйбыз, синнән көн саен ураза тотарга дип әйтә алмыйсың. Бу кагыйдә. Һәм аның белән яшәргә кирәк әлбәттә. Чөнки Пәйгамбер Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям бер хадисендә әйтә: "Сарыклар көтүенә җибәрелгән ике аҗбүре җибәрәләр сарыклар янына. Байлыкка һәм абруйга, ягъни дәрәҗәгә омтылган кешедән дингә китерелгән зыяннан артык зыян сала алмаслар." Тирмизидән килә бу хадис. Бу нәрсә турында сүз бара? Бер яктан булсын байлык, чөнки өстә булган кул аста булган кулдан яхшырак. Ләкин монда кагыйдәләр бар. Һәм шул кагыйдәләр арасында син бу малны сәбәп итеп кабул итәргә тиеш, максат түгел. Ни өчен соң безнең бүген шул диннәр эскә китми? Байлар бик күп бит. Чөнки бүгенге көндә мал максат булды, сәбәп булмады. Менә шул максат булганга күрә дә кеше аермый, кайда халал мал, а кайда харам мал. Ул кредитын да ала, тегеләй дә ала, былай да, аның күзендә мал булса, все, җалай итәргә китәм, былай эшни, тегеләй эшни. Бу максат түгел бит, бу сәбәп кенә. Менә беренче кагыйдә, мал сәбәп булырга тиеш. Ул сиңа кайтыр да кайгырма. Тәҗрибәләр мусламаннар бик күп. Рөйәдә үтеп җибәрәләр, икенче яктан бу мал танда күбрәк килә ул. Бәлки килмәс. Аллаһ кулында нәрсә хәерле шул булачак. Ләкин әҗер бар бу күрәчәксең.
Шуңа күрә беренче ул мал максат булып торырга тиеш түгел, ул сәбәп. Сәбәп нәрсәгә? Сәбәп җәннәткә керергә булырга тиеш ул. Менә шул вакытта син утасың. Шул вакытта син кредитларга кирмисең. Пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям бер хадисендә безгә хәбәр бирә, һәр уммәтен өчен Аллаһ Тәала тарафыннан бер фитна билгеләнгән. Минем уммәтем өчен шул фитна байлык булып тора, мал булып тора. Икенче җәмәгать әлбәттә халал юл белән табырга тиешсең. Әгәр дә адәм баласы, бу хадис Пайгамбар Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям хадисенә килгән. Саллаллаху алейхи ва саллям. Әгәр дә адәм баласы үз ризыгыннан үлемнән шикелле каша торган булса, ризыгы үлем кергән шикелле алырга киләчәк. Кайгырырга кирәкми, сәбәп кенә кыл була. Сәбәбен халал булсын. Ләкин әгәр дә син халал юл белән мал тапсаң, сиңа әҗре дә була, халал да бәрәкәт дә була. Харам юл белән тапсаң, әгәр дә синең малың булса, язылган булса шул дәрәҗәдә, бәлки калыр, ләкин гынах белән булачак, бәрәкәтсез булачак. Әгәр дә сиңа язылмаган булса мал андый дәрәҗәдә, ул синнән чыгып китәчәк. Соң әгәр дә чыгып китә торган булса, нәрсәгә кирәк ул? Ул бит чыгып китер дә агынахын калыр. Һәм өченче җәмәгать унмаса кирәк, Аллаһ Тәала Кур'ан кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минәш-шәйтанир раҗим. Я аyyuhallazina amanu la tulhikum amwalukum wa la awladukum an zikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun." Ey müminlər di. Bit rızık degəndə balan da, mal da, nə nəsə bilan yaşayırsan, ol da bir səbəb. Balan da maksat түгел bu dünyada. Rızık da, aşağı da, işi de, maşinan da Allah səbəb günə qoyalım baralar bizə. Özümüz sayılırız. Hem ne Allah deyir? Ey müminlər, sizni mallarınız, hem balalarınız Allah Teala'nı zikir etüden allamasınlar. Namazdan tutatmasınlar. Hem Kur'an bilen gamel kıldan gafil etmesinler. Eğer bu işini birov kılsa, yani malına hem balalarına aldanıp, imanına, dinine kimşilik getirse, andık kişiler ahirette azapta bulur, hasrette bulaşır. 65. sure 9. ayet. Allah subhanahu wa ta'ala hər birimizə də şunu anlarga nasib eləsəydi. Mal ol səbəb, ol maqsad түгел. Həm səbəb akıllı kişi üçün. Biz bütünümüz akıllı. Şkolda okuduk 11 yıl. Üniversiteye girdik. Endi bunlarga akıllı bilgilerge tiyiş. Kimdir kandidat, kimdir profesör. Onlarga akıllı bilgilerge tiyiş. Bu dünyada 60-70 yıl, ahirette məngülük. Onun için anlayındı. Qayda sənə xeyirlirik. Bu dünyada da bit, sənə yaxşı bulacaq, gələcəkdə də. Şuna görə, əgər də Allah subhanahu wa ta'ala qoşqan şey yaşasaq, həm də şu malını maqsad түгел, səbəb edib qəbul etsək, niyyətləri bizdə rızq olsa, bu dünyada da bəxtli bulacaqmız, həm rızığımız gələcək bizim. Gələcəkdə də biz bəxtli bulacaqmız. Çünki qiyamət günü qobarıb çıxandan sonra, ya Rabbim, bu akşamını gayleme jiberdim, bu akşamını izgilikке jiberdim, bu akşamını zekatke jiberdim, bu rızığım bilen şolay işledim, balam isen bulanda, balam bilen din yolunda işleştim, hatunum bilen yaşaganda, yaysa ol isen, yaysan isen bulanda şolay ökmeyin, singa yakınayarga tırıştım, bit rızık bit yılkin, her bir rızık bilen, eğer de biz ayta olsak, Rabbim ne şol rızık bilen men sin koşkan şey yaşadım, men tırıştım singa yakınayarga, Cennet bulacak. Hesapsız belki cennete gireceğiz. Subhaneke Allahumma bihamdik, la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Vallahu semi'ud du'a. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamü ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn.